Әссәламү алейкум, хөрмәтле кардәшләр! Ярдәм милли ислам хәйрия фонды бүгенге көндә Тормыш юлы дигән проект башлап җибәрде. Әлеге проект кысаларында нинди милләттән, нинди дин тотуыңна карамастан, физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләргә, күрмәүчеләргә, ишетмәүчеләргә, арбада гына утырып йөрергә мәҗбүр булган кешеләргә, ДЦП диагнозлы кешеләргә һәм дә инде аз керемле гаиләләргә, ялгыз карт-карчыкларга Көн саен бушлай кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Сез үзегез беләсез инде, пенсияләре зур булмаган кешеләр, бигрәк тә инвалидларның бүгенге менә шушындый көндә кибеткә генә чыгып керүләре дә зур кыенлыклар тудыра. Бу игелекле эшкә, кадерле тамашачыларым, сез дә кушыла аласыз. Чөнки зур булмаган сумма бит алар өчен рухи яктан да зур ярдәм булачак. Изге эштән читтә калмыйк, үзебезнең өлешебезне кертик.